Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Хәерле кич. Муниципалитетларга автомобильләрне газонга куйган өчен штраф салырга рөхсәт иттеләр. Әлеге яңалыкны шәһәрдәшләр ничек кабул итте, Гүзәл Шихапова ачыклады. Пассажирларны йөртергә шоферлар җитми, проблеманы ничек шишәләр? Илдәге тынычлыкны ничек саклап калырга Мишалда 3-нче халыкара фәнни-гамәли конференция узды. Рөстәм Миңнеханов газонга машина куюга бәйле законга кертелгән үзгәрешләргә кул куйды. Аның буенча муниципалитетларда да газонга куелган машина хуҗаларына штраф салу хукукы алды. Исегезгә төшерәме, бу штрафлар элек тә бар иде, әмма республиканың югары суды узган ел башында аны кире какты. Чөнки муниципалитетларның штраф салуга законлы хукукы юк иде. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. 56-нчы комплекста йорт яны мәйданнары автостоянкаларны хәтерләтә. Кышын бу ачык күренмәсә дә, җәен автомобильләр клумбаларда, газоннарда тора. Кайбер шәһәрдәшләр моңа ияләнгән инде. Я никак не смотрю, у меня машины нету. Ну плохо. Кышны тоже можно понять. Багына кирәк, кышы положение тоже кирергә кирәк. Менә кая куйсыннар инде, монда бит инде үзегез күрәсез. Рөстәм Миңнеханов кичә муниципалитетларга штраф салу хукукы бирүче документка кул куйды. Физик затлар өчен штраф күләме 2000-нән 3500-га кадәр, вазифаи затларга 5-10 мең, юридик затларга 50 мең сум. Машина хуҗалары проблеманы бу ел белән генә чишеп булмый дип саный. Ну, конечно, другие меры. Куда уж? Ну, сами же видите уж. Уж ничего не могу сказать, что надо. Штрафы не нужны уже, куда уже? Скоро вообще уже захламляют. Стоянки надо делать, а стоянки убирают, дома строят. Ну, смотрите, сколько транспорта в городе. Люди все больше и больше машин покупают. А дороги как были, так и есть. Рассчитано на это, на старые, так сказать, параметры автомобилистов. Люди расширяются, новые машины больше покупают. Закон буенча акча муниципалитетларда калачак җирле үзидарә рәисләре бу акчалар территорияларын төзекләндерүгә тотылыр дип өметләнә. Шуңа күрә законга кертелгән үзгәрешләрне хуплый. Конкретно на этом доме, на 5617, у нас жильцы непосредственно вот этих домов дошли до такой наглости, что они уже и летом, и зимой круглый год ставят. Опять же, жильцы же этих же домов, 5615, 5617, и вообще вот люди, которые проходят по этому тротуару, они идут по грязи, которые привезли эти машины. И очень много жителей недовольных. Ко мне лично обращались, к участковому обращались, в ЖЭК обращались люди. Но мы же без соответствующих законов мы ничего не можем сделать. Җирле үзидарә советы рәисе белдерүенчә, штрафтан кергән акчаны стоянкалар булдыруга тотсаң да яхшы булыр иде. Законга кергән үзгәрешләр 29 марттан гамәлгә керәчәк. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Эшмәкәрләр алдакчылар гәтмәсенә эләгүне дәвам итә. Кулланучы почмагын тикшерергә киләбез. Моның өчен сезгә кирәкле документлар сатып алырга кирәк дип кече һәм эре бизнес вәкилләренә билгесез кешеләр шалтырата. Алар үзләрен кулланучылар хукукын яклау бүлеге белгечләре дип таныта. Гәрчә бүлектә мондый сату эше белән бөтенләй шөгыльләнмиләр. Алданган эшмәкәрләр кулланучыларны яклау җәмгыятенә мөрәҗәгать итә башлаган. Көн саен 3-4 кеше зарлана. Белгечләр мондый почмак барлык оешмада да бар инде дип аңлатты. Страулар туган очракта эшке базарны үстерү бүлегенә шалтыратырга яки килергә мөмкин. Барлык хезмәтләр дә бушлай күрсәтелә. Даже там, где есть данная информация, они настоятельно рекомендуют приобрести нормативные документы с последними изменениями. Стоимость пакета данного пакета документов составляет 2500–3 тысячи рублей. При этом они документы доставляют курьером. Все консультации и рассмотрение обращения граждан Набережно-Челнинский территориальный орган производит на безвозмездной основе. Пассажирские перевозки җаваплылыгы шикле җәмгыятенә шоферлар җитми өстәвенә пассажирлар зарлануы буенча ел башыннан 300-н эштән азат итәргә туры килгән. Шәһәрдәшләр мөрәҗәгать иткән зарларның яртысы диярлек дөреслеккә туры килә. Шуңа күрә транспорт бүлегендә һәр хәбәрне җентекләп тикшерәләр. Маршрут транспортын йөртүчеләрне кирәк чакта стресска чыдамлылык курсларына җибәрәләр. Автобус йөртүче категориясын алырга теләүчеләр саны да кими бара. Хәзер оешма теләге булган ир-атларны үз хисабына укыта башлаган. Оешма алдында төп бурыч эштән куу түгел, ә шоферларны үз-үзләрен тотарга өйрәтү. Если водитель с каждого раза, да, через неделю будем пешком все ходить.
Нужно водителей не открещиваться от таких, а водителей учить, обучать и дисциплинировать. Жәмғият тұрмышын тұтырғыландыруда ислам дini зор әхәмиетке ешінбе күні шолының оқ мәшетінде шушы темаға 3-ші халықара фәнни ғамали конференция болды. Оның ішінде көрінікли ғалимнер, дин әхилері, студентлар қатнашты. Традицион ислам тынышлық дini һәм ол жәмғияттегі тискәрі көрінішлерден құтылу юлларын көрсетті. Конференцияда қатнашушыларының бірден фикірі шундый. Мындай конференция Акмашитте 5-нче ел рәттән уза. Республика күләмендә башланган чара хәзер инде халыкара дәрәҗәсенә менде. Катнашучыларның географиясе ел саен киңәя, чөнки тема бик мөһим. Бүгенге көндә менә ислам диненә мөнәсәбәт ул беркем өчен дә сер түгел, ул төрлечә. Бигрәк тә инде менә радикализм, экстремизм кебек юнәлешләрне ислам дине белән белгилиләр. Без шуңа күрә һәрвакыт инде ислам диненең чын асыл йөзен күрсәтеп, ислам дине бүгенге көндә җәмгыятьтә күп проблемаларны хәл итәргә ярдәм итә торган бер юнәлеш, бер көч икән ассызыкларга тиешбез конференцияларда да. Конференцияда барлыгы 80-ннән артык кеше чыгыш ясады. Алар төрле яклап ислам диненең уңай якларын күрсәттеләр. Шунысы куанычлы, 5 секциянең икесе студентларныкы иде. Фән докторлары, академиклар белән беррәттән яшьләр дә ислам аша җәмгыять тормышын яхшырту юлларын эзли. Конференция материаллары апрель аенда җыентык итеп нәшер ителәчәк. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат ишаллыга янәдән Пигановлар умарталыгыннан сатучылар килде. Алар КамАЗ мәдәният йортында ярминкә оештырды. Атна дәвамында шәһәрдәшләр натураль продукт сатып алырга мөмкин. Пигановлар шаллыга еш килә үзләрен ышанычлы сатучы итеп танытырга өлгерделәр. Бу юлы алар балның 40-тан артык төрен алып килгәннәр. Натураль продукт Надыги, Башкортстан, Краснодар өлкәләренең кояшлы районнарыннан җыйганнар. Сатуда юкә, каштан, хорабыдай, акация һәм башка баллар бар. Мед гречка считается король медов. Этот мед содержит большое количество рутина, содержит железо. Каштан балы берничә ел дәвамында сыек хәлдә сакланырга мөмкин. Пигановлар исә балның башка сортларында ел дәвамында сыек хәлдә саклый. Чөнки алар рамнардан балны ел дәвамында аерта ала. Балның тәме исә кортларның нектарны кайсы үсемлектән җыюына бәйле. Сатуда кыргый кортлар җыйганы да бар. Это мед с дупел диких пчел. Он без вмешательства человека изготовляется. Этот мед собирается один раз в сезон, содержит большое количество микроэлементов, витаминов, содержит в своем состав входит маточное молочко, трутневое молочко, частицы пыльцы и пать, то есть росу. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар 25 мартка кадәр иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы дается гарантия от производителя. Представители компании принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 21 марта в ТК КамАЗ. Большой выбор женских пальто, плащей и курток с 17 марта по 1 апреля в ДК КамАЗ.